Беләсме, дуслар, җирдә зур мәктәп бар. Тормыш диләр аның исемен. Шатлыгы да шунда, койгысы да шунда, сыналуы шунда кешенең. Еллар үтә аккан сулар кебек, гомер генә кайтмый кирегә. Тик балачак чакырып әйдәп тора, мәңге серле мәктәп иленә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Шамил Зинур улы Зинуров исемендәге Сатыш урта мәктәбе укучылары сәламли. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы, ә Россиядә педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Үзенең мавыктыргыч һәм кызыклы вакыйгаларына бай булган мәктәбебез шал тарихлы. Киләсе уку елына ул 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Тарих пәрдәсен бераз күтәрә төшеп, үткәннәргә күз салыйк әле. Матурым, бурынчы, кара әле. Нинди матур җирләр. Бу кара урманны чыгуы бик тиз булды. Аланнары киң. Йылгасы да бар икән. Әйдә шунда калабыз. Әйе, Сатышым, мин риза. Әйдә шунда яшик. Авылга синең исемне кушыйк, Сатыш булсын. Рәхмәт, беренче матурым. Авыл Сатыш булсын. Тарихта калган бу көннәрдән соң Сатыш авылы үскән, яшәгән. Сатыш авылы әле ул районыбызның капкасы да, биредән җилекнең йөзе ачылып китә. Авылыбыз үзенең тырыш уллары һәм кызлары белән горурлана ала. Сатыш 205 хуҗалыклы, 665 кешеле. Сабасу елгасы буенда кечкенә генә үргә сыйнып утырган 10 урамлы, күп тыкрыклы, үзара дус яшәүче төрле милләтле, бүгенге көндә алга баручы авыл хуҗалыгы үскән авыл. Авыл җирлеге территориясе 6555 гектар. Авыл җирлеге буенча юл 15,8 километрны тәшкил итә. Заманда биредә сагыз кайнату, тегү-чигү, балта сталары булган кешеләр яшәгән. Үткәнебез бар, бүгенгебез матур, киләчәгебез өметле. Татарстанда һәм Россиядә мәдрәсә тарихына багышланган бердән-бер музей булу безнең горурлыгыбыз булып тора. Авылыбызга багышлап китап та басылып чыкты. Авылыбызның йөзек кашы булган Сатыш урта мәктәбендә мәгариф үсеше Сатыш мәдрәсәсенә башланып китә. Хәзерге көндә мәгарифне яңарту процессы бара. Аның тамырлары бик тирәнгә, үткәннәргә барып тоташа. Мөдәррис Әгъләмов әйткәнчә, үз дине бар аның, үз сүзе, кылгалиләр белән калыккан. Татар мәктәбенең нигезе гасырлардан килә, халыктан. 1895 елда Казан губернасында 647 мәктәп-мәдрәсә исәпләнгән. Аларда 33907 шәкерт укыган. 1911 елда инде мәктәпләр саны 1822-гә җиткән. Орай дустым, син ише булып бирелгән аякларны ятладыңмы? Ятладым. Мин тырыша бакам. Минем бер хыялым бар. Нинди хыял, Миргазиз? Ярар, әйтәм. Мин Миргазиз укмаси, киләчәктә багир булачакмын. Аңа Сатыш мәдрәсәсендә тырышып укырга кирәк. Орайлы, мин дә шуның хыял белән яшәмеш. Мин Мөхәммәд Гали язучы булачакмын. Орайлы, хәлфәс кирип килә. Assalamu alaikum. Алейкум вассалам. Ише булып бирелгән аятьләрне ятладыгызмы? Ятладык. Әйдә, тикшереп карыйк. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Veleddallin. Amin. Әфәрин, шәкертләрем. Орайлы, силе алдык бит. Аллага шөкер. Хыялларыбыз шуңа ашар микән, Мөхәммәд? Сатыш мәдрәсәсендә язучылар Мөхәммәд Гали, Миргазиз Укмаси, хөрмәтле язучыбыз Мөхәммәд Мәхдиевнең әтисе Сонгатулла абый, күренекле сәясәт һәм дәүләт эшлеклесе Рауф Сабиров кебек күренекле кешеләр укыган.
Әйе, үзенең шишмә башы нә шундый мәдрәсәдән башлап җибәргән мәгариф зур үсеш кичергән. Мәктәбебез Шамил Зиннуров исемен йөртә. Аңа багышланган музей бүлмә бар. Бүген мәктәбебездә Сатыш, Шәпки-Саба, Казанчы һәм Аккүл-Бигәнәй, Мамалай, Юлбат, Түбәнчетсу, Йылыш авылларыннан һәм Байлар Сабасы бистәсеннән килеп, 137 укучы белем һәм тәрбия ала. Сатыш урта мәктәбен тәмамлаучылар арасында күренекле шәхесләр бар. Мирзахитов Рамил Хәмит улы, Педагогика университетының педагогика фәннәре кандидаты, доцент. Гыйльметдинова Роза Инсаф кызы, биология фәннәре кандидаты, доцент. Хәсәнова Әлфия Якуб кызы, Кәрим Тинчун исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында эшли. Татарстанның от казанган артисткасы. Хәҗипов Нәҗип Нақип улы, биология фәннәре кандидаты, Теләче муниципаль районы башлыгы. Габдрахманов Фәнил Исхак улы, экономика фәннәре кандидаты, доцент. Россия хезмәт министрлыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасының халыкны социаль яклау өлкәсенең от казанган хезмәткәре, региональ хезмәтне саклау ассоциациясе рәисе. Гайнуллина Рамиля Рамазан кызы, Мәскәүдәге Швеция илчелеге хезмәткәре. Мөхәммәд Галиев Хотип Габделбарый улы, биология фәннәре докторы. Мәктәп тарихын барлыйк. 1923 ел. Сатышка Шымырбаш авылыннан Григорий Петрович килгән һәм укыта башлаган. Мәктәп дөньяви белем биргән, уку язу гарәп алфавиты нигезендә барган. 1930 еллар уртасында агачтан 2 катлы мәктәп бинасына нигез салганнар. 1932-1933 уку елында Сатышка Сабадан 7 еллык мәктәп күчеп төшкән. 1935-1936 елларда Саба мәгариф бүлеге мөдире, 1941 елда мәктәп директоры булып эшләгән Гарәпшә Шаһимарданов фронтка җибәрелгән. Ул башта политрук, 1943 елдан танк рота взводы, соңрак командиры булган. Үзенең танк ротасы белән Берлинга беренче булып барып кергән. Аңа батырлыклары өчен соңыннан Советлар Союзы герое исеме бирелгән. Сугыштан 1946 елда кайтып, укытучылык эшен дәвам иткән. 1959 елда Сатыш 7 еллык мәктәбе 8 еллык итеп үзгәртелгән. 1973 елның 29 мартында яңа мәктәп бинасына беренче нигез блогы кайтарылган. 1978 елның 16 февралендә мәктәп яңа бинага күчкән, 10 еллык статусы алган. 2010 елның 22 мартында Сатыш урта мәктәбенә Шамил Зиннур улы Зиннуров исеме бирелде. 2015-2016 уку елында Татарстан күләмендә иң яхшы 20 авыл мәктәбенең берсе булып Сатыш урта мәктәбе танылды. Кыска гына вакыт эчендә бер гасырлык мәктәп тарихын сөйләп бетереп булмас. Әйе, үткәне бар, бүгенгесе матур, киләчәге өметле мәктәбебезнең. Бүгенге көндә мәктәбебездә ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Заук белән эшләнгән якты җылы сыйныф бүлмәләре үзләренә тартып тора. Әйдәгез шушы урында сүзебезне мәктәбебез директоры Фәргать Тәлгать улы Нигъмәтҗановка бирик әле. Укытучының җәмгыятьтә тоткан урынын югары бәяләү билгесе буларак 2023 ел илебездә Россия президенты указы нигезендә педагог һәм остаз елына багышланды. Әлбәттә, укытучының мәртәбәсен арттыру, мәгариф өлкәсенә игътибарны янәдән ассызыклау безнең өчен бик куанычлы. Шулай да укыту тәрбия процессында укытучы хезмәте генә түгел, укучыларыбызның, әти-әниләребезнең дә актив катнашуы бик мөһим. Һәм без эшчәнлегебезне шушы принципка таянып башкарабыз. Әлеге уку елында мәктәбебездә 9 авылдан җыелып 137 укучы белем ала. Шуларның 132се үзебезнең авыл җирлегеннән. Киләчәгебезгә күз салсак, алдагы елларда мәктәбебездә укучылар саны тотрыклы булып 140тан да кимемәбез дип торабыз. Бу инде алга зур планнар һәм максатлар куеп эшләргә этәргеч бирә. Мәктәптә 29 укытучы эшли, кадрлар белән эшләүгә дә зур игътибар бирәбез. Менә быелда үзебезнең укучыларыбыз педагогик уку йортларын тәмамлап, физкультура һәм музыка укыты башладылар. 11 сыйныфны тәмамлаучы 7 укучыбыз ның өчесе укытучы һөнәрен сайлый. Мәктәп тормышы тулы көн режимында эшли, гөрли дисәк тә арттыру булмас. Чөнки укулардан тыш әле өстәмә белем, кружоклар һәм дә инде бердәм дәүләт имтиханына әзерлекләр оештырылган. Аларның барысы турында да
тапшыру барышында укучыларыбыз янәдән сөйләр. Гомумән, бүгенге көндә укучыларга төпле белем һәм тәрбия бирү өчен мәктәбебез бөтен яктан да шартлар тудырылган. Безгә ныклап эшлисе, укучыларга тырышып укыйсы дигән теләктә калам. Кеше кем генә булмасын, саумчымы әллә ушучы, укытучымы әллә кибетче, инженермы әллә төзүче, галимме әллә түгүче, барысы да үзенең тормыш юлын мәктәп бусагасыннан башлый. Тырышып хәрефләр язарга, иҗекләрдән сүзләр төзеп укырга, санарга, сөйләшергә өйрәтеп, 11 ел дәвамында тәрбияләп үстереп, елда очар канат бүләк итүче изге йорт ул мәктәп. Хәзер әйдәгез, әлеге изге йортны тәүге тапкыр атлап кергән иң нәни дусларыбыз 1-нче сыйныфлар белән дә танышып чыгыйк әле. 1-нче сыйныфта белем алучы 19 укучы әле генә мәктәп бусагасыннан атлап кирсәләр дә, үзләрен чын укучылар итеп күрсәтергә өлгерделәр. Хәрефләрне танып, укырга, язарга өйрәнделәр. Мәктәбебездә бәйрәм чаралары алардан башка үтми. Матур иттереп җырлыйлар да әле алар. Кайсы гына өлкәне алмыйк, укучыларыбыз бар яктан да сәләтле. Хореография дәресен тыш шөгыльләнә йөрүче яшь, талантлы биючеләребез исә мәктәбебездәге төрле бәйрәмнәрдә катнашып, укучыларны, укытучыларны, әти-әниләрне үзләренең биюләре белән шатландырып торалар. Танцуют все! Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия,
подо льдом моря. Трутся обось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Вертится быстрее земля. Хорошие девчата, заветные подруги, и ветревые лица, огоньки, веселый глаз. Лишь мы затянем песни, как все скворцы в округе, голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песни, как все скворцы в округе, голосами своими поддерживают нас. Башлангыч сыйныфта алган билим һәм тәрбия укучыларга югары сыйныфларга җитеп югары үрләр яуларга ярдәм итә. Укучыларыбыз район, республика күләмендә фән олимпиадаларында катнашып киләләр. Әлеге уку елында җәмгыять белеменнән Бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында 9 сыйныф укучысы Латыпов Хәлил, Татарстан һәм татар халкы тарихы буенча республика олимпиадасының йомгаклау этабында 9 сыйныф укучысы Сабиров Булат призер булдылар. Чыгарылыш сыйныф укучылары олимпиадаларда югары үрләр яулау белән берәттән дәүләт имтиханнарына да ныклап әзерләнүне онытмыйлар. 9 һәм 11 сыйныф укучылары дәресләрдән соң төрле фәннәрдән имтиханга әзерлек консультацияларына калалар. Укучыларга әлеге җаваплы уку елында имтиханнарын уңышлы тапшырып, алга таба үзләре теләгән уку йортларында белем алуларын теләп калабыз. Әлеге уку елында мәктәбебез ашханәсе район күләмендә үткәрелгән иң яхшы мәктәп ашханәсе бәйгесендә авыл мәктәпләре арасында 1нче урынны алды. Әлеге уңышы белән чын күңелдән котлыйбыз һәм горурланабыз. Балаларның сәләт мөмкинлекләрен камилләштерүдә өстәмә белем бирү берләшмәләре зур роль уйный. Укучыларның укудан тыш вакытларын файдалы уздыру, сәләтләрен үстерү максатыннан мәктәптә төрле юнәлештәге 5 түгәрәк эшли. Аларда барлыгы 100дән артык укучы шөгыльләнә. Спорт сөйчән укучыларыбыз мини-футбол түгәрәкләрендә үзләренең сәламәтләрен ныгыта, физик сәләтләрен күрсәтәләр. Иҗат калейдоскопы түгәрәкләрендә укучылар кул эшләре серләренә төшенәләр, рәсем сәнгатенең үзенчәлекләрен өйрәнәләр. Җырларга, төрле уен коралларында уйнарга өйрәнергә теләүчеләр өчен агымдагы уку елыннан мәктәбебездә музыка иҗаты түгәрәге эшли башлады. Әлеге түгәрәккә башлангыч сыйныф укучылары бигрәк тә яратып бириләр. Мәктәбебездә 2 төркемдә эшләп килүче мизгел драма түгәрәге турында да әйтеп китми булмас. Драма түгәрәгенә йөрүчеләр үзләренең осталыкларын мәктәп күләмендә узучы төрле бәйрәм чараларында, республика, район күләмендә уздырылучы бәйге, фестивальләрдә күрсәтеп киләләр. Ә үзенең туган җирнең тарихы, бүгенгесе белән кызыксынучы укучыларыбыз өчен туган якны өйрәнү түгәрәге эшләп килә. Аның эшчәнлеге белән тулырак таныштыру өчен сүзне түгәрәк җитәкчесе Гүзәлия Минхановнага бирәбез.
Безнең Шамил Зинуров исемендәге Сатыш урта мәктәбендә балалар өчен бик күп түгәрәкләр оештырылды. Шул түгәрәкләр арасында туган якны өйрәнү түгәрәге дә бар. Әлеге түгәрәккә балалар шулай ук бик теләп йөриләр. Без бит инде менә озакламыйча мәктәбебезнең 100 еллыгын билгеләп үтәчәкбез. Бүген көндә әлеге шушы зур датага әзерлек эшләре бара. Иң беренче без башта өйрәндек гомуми Саба районыннан, Саба районы тарихын. Аннан соң бу район тарихын кемнәр өйрәнгән, шулар буенча безнең районыбыз кайсы яктан үзенчәлекле, шуларны өйрәндек. Һәм инде һәрбер укучы үзенең нәсел шәҗәрәсен төзеп килде. Безнең менә шушы мәктәбебезнең 100 еллыгына үткәреләчәк бәйрәмдә бу шәҗәрәләр дә куелачак. Искиткеч матур шәҗәрәләр ул. Укучылар аны бүген көндә тагын да байыту өстендә эшлиләр. Һәм менә без башлап җибәрдек, әйткәнемчә, шушы мәктәбебезнең 100 еллыгына әзерлекне. Иң беренче укучыларыбыз Сатыш мәктәбендә кемнәр директор булып эшләгән, аларны тупладылар. Мәктәп музеендагы тарихка нигезләнеп һәм авылыбыз турында инде китап чыкты бит. Шуның буенча, аннан соң инде укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасарларын, менә бүген көндә алар пионер хәрәкәте активистларын, ягъни пионер вожатыйларны туплыйлар. Бу зур эш башкарыла инде, һәм менә без шушындый матур альбомнардан инде аны эшләп куячакбыз, һәм инде килгән кунакларга тәкъдим итәчәкбез. Бу инде яңа форматта булачак. Укучыларыбыз бик теләп йөриләр түгәрәккә, һәм алар бик оста менә шулай пишәтлиләр, кызыксыналар тарих белән. Төрле сәяхәтләр оештырабыз. Менә без инде районыбызның музеенда булдык. Аннан соң Свияжскийга экскурсия ясадык. Менә язгы каникул вакытында укучылар белән без Иннополиска сәяхәткә барачакбыз. 1 июнь көнне без Болгар биләргә сәяхәт көтелә. 2022 елда Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның мәдәниятен, телен, традицияларын саклау һәм үстерү буенча белем бирү оешмалары арасында республика проектлар конкурсында мәктәбебез театр проекты белән катнашып 500 мең сумлык грантка ия булды. Бу суммага мәктәбебезнең иҗат юнәлеше өчен тавыш аппаратурасы комплекты, интерактив такта, видеокамера, театр киемнәре алынды. Шушы мөмкинлекне тудырган өчен Татарстан Республикасы рәисенә, хөкүмәтебезгә зур рәхмәт белдерәбез. Хәзер игътибарыгызга мизгел драма түгәрәгенә йөрүче яшь актерларыбыз тарафыннан куелган беренче театр спектакленнән үзек тәкъдим итәбез. Гафифә. Буласыңмы инде? Хәзер булам инде. Тизрәк булайды. Гафифә дисәң гафифә инде. Бирок ая барабыз дисәң, кеше күрәеп кутыша. Тиз генә буласың юк икән әле. Тизрәк бул инде зинһар. Мин инде әле кайчаннан бери киенеп сине көтеп торам. Ярарлар, хәзер булам. Бу драматург төшмәгән бит. Тизрәк бул зинһар. Эй, биби, туктале. Нәрсә булды? Карале. Карыймыш. Менә нәрсә? Белмим инде нәрсәдер. Әйтеп бетергәнне көт. Көтәмиш инде. Менә нәрсә? Белмим инде нәрсәдер. Тыңлап бетердем мин сиңа. Тыңлыймыш. Тыңласаң шул. Без хәзер театрга китәбез. Кая? Театрга. Нәрсә театрга? Баш театрга. Нинди баш? Оттан башы, мин сиңа театрга димим, театрга дим. Театрга, аңладыңмы? Я аңладым инде театрга. Нинди җирсең ул? Ансы сиңа кирәк түгел. Без киткәч кайнатай кайтыр. Ул безне кайып сораса, театрга түгел, кудаларга киттеләр дигән. Аңладыңмы? Я аңладым. Сурамаслар нишләрмен? Тик торырсың. Ярый. Туктале. Сен гыра итә дә белмәссең инде. Нишләп белмәскә беләм? Әйдәле, әйтеп күрсәтәле. Вәли синең театрга китмәделәр, кудаларга киттеләр диярмен. Мин сиңа шулай әйттемме, Ник нәрсә дип әйттең? Мин сиңа театрга киттеләр дип түгел, кудаларга киттеләр дип әйтергә куштым. Мин дә бит киттеләр димәдем. Жофа икәнсең. Менә хәзер әйбәтләп тыңла. Әгәр кайнатай кайткач, кая киттеләр дип сораса, театрга түгел,
Кудаларга киттилер деген. Башка бер сүз дә әйтмә. Бар юлыңда бул. Адаштырмас маягыбыз мәктәп. Юлда юлдаш туган телебез. Туган телне җирне сисәк кенә якты булыр безнең көнебез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең күңелле мәктәп тормышына багышланган тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Сезнең белән бүген без Алмас Сабиров һәм Рольна Фархуллина булды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.